якыннарыбыз белән уздыру айруча кадерле. Күңелләр тагында сафлана, якына ясыман. Шушы бәйрәм рухы айлар, еллар буена сузылса иде. Күңелләребез керсез мәхәббәткә, яхшылыкка, җылылыкка күмелсен. Гомернең һәр мизгеленнән тәм табып, сөеп, сөелеп яшәсәк иде. Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруы. Мин Зөлфия Шәмсуарова сезне ихлас сәламлим. Бүген Мәйдан телеканалы түгәрәк бәхет тапшыруының гадәти булмаган оригиналь чыгарылышын әзерләде. Бу елгы яңа елның тылсымлы кичәсен искиткеч кызыклы, уникаль итеп бергә алып барган хезмәттәшләремне сезгә тәкъдим итәм. Каршы алыгыз, Кунак бит шоу тапшыруының эксклюзив алып баручысы Алиса Җамалиева. Сәлам, Зөлфия. Сәлам, Алиса. Һәм ачыктан ачык тапшыруының хуҗасы Ильяс Шаһиев. Хәерле кич, достым Зөлфия. Яңа елны ничек каршылыйсың, шулай уздырасың дип әйтәләр. Менә без бергә һәм мин сезне күрүемә бик шат. Без дә бик шатбыз, Бик шулай шат, булыр дип әлбәттә. ышанып каласы килә. Алиса, синең Кунак бит шоу тапшыруын алып баруыңа төгәл 1 ел булды. Телевизор караучылар инде ул тапшыруны көтеп ала. Бәлки белмәүчеләр дә бардыр. Сөйлә әле, Мәйдан телеканалында гөрләп баручы Кунак бит шоу тапшыруы турында. Аллага шөкер, тапшыруыбызга 1 яшь булды быел. Тапшыруыбыз үзенчәлекле, без анда җырчыларны, артистларны музыкаль яктан да, җыр өлкәсеннән дә сыныйбыз. Тере тавышка җырлатабыз, акапельны гына да җырлатабыз. Аларга хас булмаган стильдә дә төрле биремнәр бирәбез. Һәм шул ук вакытта аларның ан, фәһем дәрәҗәләрен тикшереп, мәктәп программасыннан да сораулар бирәбез. Әлбәттә, кайчак артистлар куркып калалар. Юк, безгә мәктәп программасыннан сораулар бирмәгез дип әйтәләр. Тик шулай да тапшыру барышында алар шуның кадәр ачылып китәләр, аларга бу биремнәр шундый җайлы гына, җиңел генә тоела нәтиҗәдә. Ильяс, ачыктан ачык тапшыруы нидән гыйбарәт? Нидән гыйбарәт, Зөлфия? Мондый тапшырулар гаҗәп күп дөньяда. Бу инде алтын микрофон жанрындагы тапшыру. Менә сораулары нинди? Нәрсәне сөйләп калдыралар тапшыруда. Безнең кунаклар. Менә ансы инде зур сорау. Шуның өчен без инде телеканалның җитәкчелеге белән берлектә нәкъ менә моңа кадәр күрелмәгән сораулар төзү турында баш ватабыз. Без инде карыйбыз Америка тапшыруларында, Европа тапшыруларында, һәм инде әлбәттә безнең Россия тапшыруларын, татар тапшыруларын. Шуннан инде матур гына бер каймак килеп чыга, һәм шул сөтне инде без рәхәтләнеп тамашачылар белән бергә эчәбез. Яңа ел белән. Күргәнебезчә, сезнең әңгәмәдәшләрегез һәрберсе бик уникаль шәхесләр, бик кызыклы шәхесләр. Кайсы шәхес белән әңгәмә кору дулкынландыргыч һәм истәлекле булды? Зөлфия, һәрбер тапшыруга без ныклап, җентекләп әзерләнәбез, һәрбер кунакны җентекләп өйрәнәбез. Шуңа күрә аларның һәммәсе дә әле дә истә. Менә 1 ел үтсә дә инде, беренче тапшыруны ничек төшергәндә хәтерлибез, 3-нчесен дә, 33-нчесен дә дигәндәй. Шуңа күрә һәрбер җырчы ул шәхес. Әлбәттә, һәрбер тапшыруда дулкынландыра, тулысынча килешәм Алиса белән, ләкин инде шундый 4 тапшыруны билгеләп китәсем килә, шулай да кумирларымны, ул инде Зәйнәп апа Фәрхәтдинова һәм Зөфәр абый Билалов, ул инде Җавит абый Шакиров һәм Зөлфия апа Шакирова, ул инде әлбәттә танылган безнең Венера Әхәт кызы Ганиевабыз, бик яратабыз, һәм инде әлбәттә Рәсим абый Низамов. Менә алар минем каршыда тере шәхесләр утырды. Алар белән мин горурландым, шуның өчен бар тик рәхмәт, дулкынланам, мин шат. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле хезмәттәшләрем, сез түгәрәк бәхет тапшыруына килгәнсез икән, бүген сез тамашачыларыбызның эчкерсез хатларын, күңелгә үтеп керердәй матур тәбрикләүләрен ишетерсез. Әйдәгез әле, хәзерге минутта беренче хатыбызны иясенә җиткерик. Кадерле әниебез Әхмәтова Луиза Хайрулла кызын туган көне белән котлыйбыз. Бу барыбыз өчен дә якты, илаһи зур бәйрәм. Чөнки әни җир йөзендә иң якын, иң рәхимле, мәхәббәтле, олы җанлы зат. Безнең әниебез үз хезмәтенә тугрылыклы калып, эшенә ихлас бирелгән, ихтирамга лаек табибә. Ул 45 ел стажы булган Татарстан Республикасының ат казанган табибы. Федераль дәүләт сәламәтлек саклау учреждениесендә гигиена һәм гигиена коммуникацияләре бүлеге, гигиена һәм эпидемиология үзәге бүлегенең җитәкчесе.
Әнибез, син безнең горурлыгыбыз, син көчле рухлы, гадел, һәр чак олы җанлы, кешелекле, кирәк вакытта таләпчән дә булып, безне тормыш юлында нык басып торырга юл күрсәтүче әни булдың. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче, үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әни. Без сине чын күңелебездән хөрмәт итәбез, яратабыз. Синең гел сәламәт, озын гомерле булуыңна, мәхәббәтле, бәхетле тормышыңның әле һаман да чәчәк атып торуын, ару талуны белмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып яшәүеңне телибез. Иң изге теләкләр белән балаларың Диана, Рөстәм, кияүең Илшат, оныкларың Мөхәммәд, Әхмәд, Максим, Диана, Надин. Өебезнең яме булып, әни җаным, мең яшә, изге сүзең, якты йөзең, иман нуры өләшә. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Без теләгән бәхет шатлыклардан нур балкысын синең йөзеңдә. Хөрмәтле Луиза Хәйрулла кызын чын күңелдән без дә тәбриклибез. Мәйдан телеканалында бу җыр бүген сезнең хөрмәткә яңгырый. Гомер шишмәм ага, дулкыннары кага, һәр мизгеле кала жанымда. Ümit hıyalımda, şınğa aşa canım, sen bulganda benim yanımda. Ömür keyler ağa, ağım suda yalga, canlarımla kağa taşkını. Tik seninle bağırın, köngülümde benim, yüreğimde suyu yalkınım. Ömür keyler ağa, ağım suda yalga, canlarımla kağa taşkını. Tik seninle bağırın, köngülümde benim, yüreğimde suyu yalkınım. Şaşkın hislerimde, aşkınalar günde, yanlarına senin yanına. İlhamlana canım, mımcırlarımı tuva, sen bulganda benim yanımda. Ömür keyler ağa, ağım suda yalga, canlarımla kağa taşkını. Tik seninle bağırın, köngülümde benim, yüreğimde suyu yalkınım. Keyler ağa, dulkınları kağa, her mizgile kala canımda. Ümit hıyalımda, şınğa aşa canım, sen bulganda benim yanımda. Ömür keyler ağa, ağım suda yalga, canlarımla kağa taşkını. Tik seninle bağırın, köngülümde benim, yüreğimde suyu yalkınım. Ömür keyler ağa, ağım suda yalga, canlarımla kağa taşkını. Tik seninle bağırın, köngülümde benim, yüreğimde suyu yalkınım. Tik seninle bağırın, köngülümde benim, yüreğimde suyu yalkınım. Yüreğimde suyu yalkınım. Алиса, кунак бит шоу тапшыруын ничек үзенчәлекле итеп алып барганыңны инде беләбез. Әйдә бер кызык ясап алыйк әле хәзер. Ничек итеп? Редакция безгә килгән чираттагы хатны син иясенә җиткер. Синең тарафтан ишетелсен әле бу сәламләү хаты. Бик рәхәтләнеп. Әйдә.
Газиз кешебез, кадерле әтиебез Шәйхуллин Сөләйман Шәйдулла улының туган көне гомер бәйрәме булып узды. Әтиебез 1959 елның 7 гыйнварында Саба районы Килдебәк авылында 5 балалы гаиләдә 4нче бала булып дөньяга килгән. Бәләкәй чакта бик шук, ләкин акыллы, тырыш, ярдәмчел малай булган. Үсеп, бу җиткәч Казан каласына китә, эшкә урнаша һәм шунда әниебез белән таныша. Гаилә корып җибәрәләр, 2 кызлары туа. Гомер буе әниебезне һәм безне кызларын яратып, саклап, яклап яши. Шуңа да шиксез рәхмәтлебез без аңа. Әтиебез биергә, җырларга бик ярата. Хәзерге көндә дә эшли. Кадерле кешебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларында, тормыш юлларыңны иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын һәм ихтирамын тоеп, хәләл җефтең әниебез Гөлзирәк белән хәерле, тыныч картлыкта гомер итәргә язсын. Әтиебез, күз нурыбыз, гаиләбезгә терәк син, без бәхетле булсын өчен гомер буе кирәк син. Авырмый һәм кайгы күрми, яшикче туганлыкта. Һәр яңа көн бәхет, шатлык китерсен безнең йортка. Безгә әти син бик тә кирәк, һәр вакытта булдың терәк. Сиңа бездән 1000 теләк, синең кебек кеше сирәк дип, иң изге ихлас матур теләкләр белән сине яратып һәм хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Гөлзирәк, кызың Ләйсән, кияүең Айрат, оныкларың Кәрим, Дамир, Ранил исеменнән, кызың Лилиядән килеп ирешкән иде әлеге матур котлау, тәбрикләү сүзләре. Күңелләрем рәхәтләнеп сөенә. Туган якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиемнең хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәни каршы ала матур капка төбендә. Күңелләребез сөенә, алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын.
Хәзер, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезгә тагын бер кунагыбызны тәкъдим итәм. Мәйдан телеканалының сценаристы һәм пиар белгече Эльвира Шакирова. Сине кайнар сәламлибез, Эльвира. Исәнмесез. Эльвираның бүген күзләре дә, үзе дә балкый. Рәхмәт, Зөлфия, син дә бүген бик шибәр, бик күркәм. Рәхмәт, Эльвира, син лайыклы хит тапшыруына сценарийлар язасың. Сүз уңайыннан лайыклы хит тапшыруына ничә ел? Лайыклы хит иң дәвамлы тапшыруларның берсе. Аның тарихы да зур, аның тарихы да бай. Аны бит инде безнең Илгәрәй алып бара, җырчы Илгәрәй. Бу тапшыруны мин уникаль дияр идем. Гомумән бездә барлык тапшыруларда уникаль. Түгәрәк бәхет тәйме, кунак бит шоу ачыктан ачыктан башка. Рәхмәт. Барысы да уникаль. Лайыклы хитның үзенчәлеге шунда, ул җырчыларның Instagram шилтәренә күзәтү ясый. Шундый кызыклы мизгелләрне менә без күрсәтәбез, тамашачыларга таныштырабыз. Бик үзенчәлекле тапшыру. Әйе, инде шактый гына яңа җырчылар да барлыкка килде, шулай бит. Әйе, Зөлфия, килешәм синең белән, дөрес әйтәсең. Җырчыларның иң текәләрен, иң яңаларын, талантлы артистларны без күрсәтәбез. Менә безнең тапшыру лайыклы хит аша, алар чыгалар, аларны тамашачы күрә, белә. Эльвира, син Мәйдан телеканалының Instagram шилтәрендә алып барасың, кемнәрдер өчен бу бәлки яңалыктыр. Язылучылар күпме, игътибар артамы? Аллаға шөкер, менә мин килгәндә, мен Instagramны алып бара башлаганда, әле анда 7000 генә язылучы иде, бүгенге көндә 22 меңнән артык язылучыбыз бар. Бу зур уңыш. Әйе, безнең бик кызык ул үзенчәлекле, анда клипларны да куябыз, тапшырулардан үзекләр куябыз. Гомумән килгән кунакларны төшерәбез, ничектер төрлеләндерергә тырышабыз. Анарсын менә съемкаларны күрсәтәбез бит инде, тамашачыгансы да кызык сораштырулар еш кына үткәрәбез, бик теләп катнашалар. Гомумән кызыклап барырга тырышабыз, шуңа күрә безнең язылучылар да артып тора һаман. Өстәләләр, бик актив язалар, фикерләрен белдерәләр, без аралашабыз. Гомумән бик кызык, шуңа күрә язылыгыз. Мәйдан ТВ Instagramда без сезне көтәбез, рәхим итегез. Әле бик шәп Мәйдан дигән бәйге дә игълан ителде. Нәтиҗәләре кайчан булачаксың? Кызыксынучыларыбыз күп. Бик күп, Зөлфия, башта шуны әйтим әле. Бу бәйгенең призы бик тә кызыксындыргыч инде, 3 телевизор уйнатабыз, Мәйдан каналы 3 телевизор, 3 урынга, беренче, икенче, өченче урынга 3 телевизор уйнатабыз. Бәйгенең шартлары бик гади. Мәйдан каналы бит инде музыкаль каналы, шуңа күрә бездә музыкаль кешеләрне эзлибез, талантлы кешеләрне, җырларга сәләтле булган, ләкин ниндидер сәбәпләр аркасында сәхнәгә эләгә алмаган, шундый талантлы кешеләрне барлыйбыз. Катнашу өчен ни бары видеога төшереп, үзеңнең җырлаганыңны видеога төшереп, бик шәп Мәйдан хэштегы белән үзеңнең аккаунтыңа урнаштырырга кирәк. Ул видео 1 минутлык булырга тиеш. Ул җыр ретро булса тагын да яхшырак, инде бик күп кешегә таныш булган җыр, халык җыры булса бит. Тагын шартларга килгәндә, сезнең аккаунтыгыз ачык булырга тиеш. Менә катнашучының, чөнки без бит инде кирип карарга тиеш аларны, үзебез эзләп табабыз. Һәм нәтиҗәләр гыйнвар ахырында билгеле булачак. Без ниһаять без әйтәбез моны, ни өчен без моны суздык, әйтмәдек, сер булып калды. Яңа ел каникулларында кеше бәйрәмдә ял иткәндә катнашсын дип, барыбер кеше, кешегә бары ял иткәндә күбрәк илһам да килә, күбрәк ниндидер уйлану фикерләр килә. Шуңа күрә без уйладык инде гыйнварга хәтле сузырга, гыйнвар ахырында ала бирсә, без нәтиҗәләр ясарбыз. Иншалла. Эльвира, белүеңчә, түгәрәк бәхет тапшыруына тамашачыларыбыз иң якты теләкләре аша тәбрикләүләрен җиткерәләр. Әйдәгез әле чираттагы юбилярыбызны сөендерергә ашыгыйк. Казан шәһәрендә яшәүче Сәгъдиев Рөстәм Ринат улының 5 гыйнварда 50 яшьлек юбилее булып узды. Ихлас күңелдән аны олуг юбилее туган көне белән котлыйбыз. Син безнең һәр вакыт ышанычыбыз, яклаучыбыз, саклаучыбыз булдың. Рөстәм армия сафларыннан кайту белән Казанның оргсинтез заводына юнәлә һәм әлегә кадәр инде 30 ел буе шушы заводның тугры эшчесе. Рөстәмебез әнисе өчен әле дә кайгыртучан, игътибарлы ул булса, гаиләдә тугры ир, уллары Ниязга үрнәк булырлык өметле әти дә.
Сабыр хылыклы, гаилә жанлы әти булып, дөрес тәрбия биреп үстердең улың Ниязны. Алдагы көнең гел матур мизгелләргә генә бай булса иде. Авырмый, кайгы хәсрәт күрми, шатлыкта, куанычта, бәхеттә яшәргә язсын сиңа. Гел шулай көчле рухлы, кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел булып кал. Сиңа исәнлек, саулык, жан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсеннәр. Безне сөендереп, озын-озак яшә. Тормышта барыбызның да таянычы һәм терәге булганың өчен мең рәхмәт сиңа, кадерлебез. Салкын карлы кышта тусаң да син, яз кояшы һәр чак күңелеңдә. Һәр вакытта йөзең көләч булсын, балкып яшә гомергә. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Сине яратып, хөрмәт итеп, барлык туганнарыбыз, якыннарыбыз, дусларыбыз исеменнән хәләл җефетең Эльза, улың Нияз. Юбилейгыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Мәйдан телеканалында әлеге җыр бүген сезнең хөрмәткә яңгырый. Бәхетсіз сәгатьләр, барысы да мизгелдәй бер руза. Нурыңны кыйып кал, гомреңне тыйып кал, тормыш бул серле бер могҗиза. Бәхетле минутлар, бәхетсез сәгатьләр, барысы да мизгелдәй бер руза. Нурыңны кыйып кал, гомреңне тыйып кал, тормыш бул серле бер могҗиза. Кайчакта үзеңне бәхетле тоясың, күңелне иркәләп нур йөзәр. Бер җанга кояшың, ничекләр сыясың, тормыш бул серле бер могҗиза. Бәхетле минутлар, бәхетсез сәгатьләр, барысы да мизгелдәй бер руза. Нурыңны кыйып кал, гомреңне тыйып кал, тормыш бул серле бер могҗиза. Нурыңны кыйып кал, тормыш бул серле бер могҗиза. Минутлар, бәхетсіз сәгатьләр, барысы да мизгелдәй бер руза. Нурыңны кыйып кал, гомреңне тыйып кал, тормыш бул серле бер могҗиза. Нурыңны кыйып кал, тормыш бул серле бер могҗиза. Мәйдан телеканалына килеп ирешкән тагын бер күркәм котлауны синең тарафтан ишетәсе килә, Эльвира.
Син Әйдә, ризамы? Зөлфия, бик рәхәтләнеп укыйбыз. Спас районы Искәрәҗәп авылында туып үскән кадерле әниебез Габделбарова Ыркыя Гарифулла кызына 2 декабрьдә 84 яшь тулды. Әнкәй, сине матур бәйрәмең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Сабыр, изге күңелле, алтын куллы, якты кояшыбыз булган әниебез, дәү әниебез, көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзеңә мең рәхмәт сиңа. Әтиебез белән 63 ел бергә яшәп, 5 бала үстердегез. Гомер юлыгызны үлги итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Туган йортыбызга кайтканда, кыла җәеп каршы аласыз. Капка төбенә чыгып, без югалганчыга хәтле карап озатып каласыз. Кадерләребез, үйегез һәр вакыт ямьле булсын. Балалар, оныклар, оныкшыкларыгызның игелеген күреп, бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Безне сөендереп, озын-озак яшәргә язсын сезгә. Ни теләсәк тә аз булыр. Кадерләребез сезгә теләккә. Аяз булсын, тормыш юлларыгыз, дәрт сүнмәсен сезнең йөрәктә. Бәйрәмегез белән котлап, әткәй, әнкәй, сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Иң изге теләкләр белән балаларыгыз, кияү киленнәрегез, 9 оныгыгыз һәм 7 оныкчыгыгыз. Хөрмәтле Ыркыя Гарифулла кызы, якты теләкләребезне кабул итеп алыгыз. Әлбәттә, бер генә бәйрәмдә җырсыз узмый. Сезнең хөрмәткә сайланган җырны бергәләп тыңлыйбыз. Кояш кебек нурлы әниемә, багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң
яктысың. Әни, қадірлім сен менің, бүләк етем сиңа жырымны. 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 Бүләк етем сиңа жырымны. Күңелләргә үтеп керердәй мәхәббәт белән тулы ихлас тагын бер хатыбыз бар. Әтнә районы Түбән Шашы авылында яшәүче газиз әтиебез Шәмсетдинов Шамил Галәү улы белән әниебез Венера Нигъмәтҗан кызының бүген алтын туйлары. Кадерлеләребез, сез бер-берегезгә терәк, бер-берегезгә кирәк булып яшәдегез, үрнәк булырдай балалар үстердегез. Тормышның нинди генә авырлыклары булмасын, бирешмәдегез, сынмадыгыз, сыгылмадыгыз, иңне иңгә куеп, намуслы хезмәт юлы үттегез. Без барыбыз да бу көнне бик көттек, мул табыннар артында түгәрәк бер бөтен булып каршыларга теләдек. Газиз әтиебезнең дә зур хыялы иде бу. Ләкин каты авыру декабрьдә аны безнең арадан алып китте. Без балалары гаиләсе дип бөтен җанын тәнен биреп яшәгән, авыр эшләрдә хезмәт итеп, 3 баласын укытып аякка бастырган, аяусыз тормышта үз кыйблабызны табарга ярдәм иткән, соңгы минутына кадәр әниебез, балаларым дип яшәгән олы йөрәкле әтиебез ул безнең. Балта остасы булган әтиебезнең кулы тимәгән йорт бар микән авылда? Күпме кешене өйле иткән, каралты кура төзеп куандырган, һәр кешегә төпле киңәш бирә алган иң акыллы кешеләрнең берсе иде ул. Балалары өчен ул чын мәгънәсендә олы яклаучы, көчле рухлы әти, әниебез өчен ышанычлы терәк иде. Туган нигезебездә хәзер безне әниебез каршы ала. Без әниебезгә сабырлык, ныклы сәламәтлек, бәхетле картлык телибез. Исән сау гына була күр әни. Син өебезнең күрке, тормышыбызның яме. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Авырлыклар туса бу тормышта киңәш сорап сезгә киләбез. Сездән күргән изгелекләр өчен рәхмәт әйтеп башны иябез. Иң изге теләкләр белән балаларыгыз Лилия, Марат, Ләйлә, Радик, Хәлил, Нурия һәм дә 5 оныгыгыз. Гаиләгезгә хәерле гомерләр телибез. Аллаһы Тәгалә бәрәкәт бирсен. Мәйдан телеканалында әлеге җыр сезгә нурлы ям өстәсен. Әни кычагыңнан бик тиз очабыз да канат кагынып, туган якка ашкынып яшибез, әти-әниләрне сагынып. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар.
чакның матур мизгелләрен күңелләрдә мәңге саклыйбыз. Әти-әни кадерләрен кайчан әти-әни булгач аңлыйбыз. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел уйда булсын ата-аналар. Алар ес уйлыйдыр, балаларын уйлау юаныш. Бер сагынса, алар ес сагына, булып яшик бары куаныш. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел уйда булсын ата-аналар. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел уйда булсын ата-аналар. Bulsun ata-analar. Uyda bulsun ata-analar. Мәйдан телеканалы коллективы барлык хезмәттәшләрем исеменнән шәхсән үзем бу атнада гомер бәйрәмнәрен билгеләп үткән хөрмәтле тамашачыларыбызны чын күңелдән котлыйм. Алиса, Ильяс, Эльвира, үзегезнең бай табигатыгыз белән түгәрәк бәхет тапшыруын ямьләндереп килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Үзеңә рәхмәт. Ә безнең белән бер дулкында булган хөрмәтле тамашачыларыбыздан котлауларны кабул итүне дәвам итәбез. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына котлауларга заказ бирү дигән төймәгә генә басырга кирәк. Белешмәләр өчен телефон 212-27-27. Киләчәк сезне бәхет белән бүләкләсен. Мин Зөлфия Шәмсуарова сезнең белән сау булашам. Пока.